bu turda indi шактый yıllardan biрле din әһелләре безгә искәртеп килсәк тә, әлегә хәтле моны үзләренчә аңлап килделәр. Анда җыелган халык төрле милләтләрдән, без шуңа күрә аларга бер телдә генә сөйләргә мәҗбүрбез дигән фикердә тордылар. Ләкин бит әле тарих бик тирәндә, ерак гасырларда, 18-нче, 19-нчы гасырларда, 20-нче гасыр башында бигрәк тә милләттәшләребез төрле җирләрдә, төрле илләрдә, төрле төбәкләрдә шушы дин дәресләрен алып барганнар. Безнең имамнарыбыз монда Татарстанда Идел буйларында гына утырмаганнар. Алар Ирак, Төркстаннарда, Ирак, Кытайларда, Японияларда, кайларда гына булсалар да, үзебезнең телдә динебезне шушы төбәкләрдә, шушы илләрдә халкыбызга шушы иманны иңдергәннәр. Менә кайда гына булсалар да, беренче мәчет кылудан башлаганнар. Шушы мәчетләрне халкыбызның аралашу урыны, телне, туган телне, гореф-гадәтләрне саклау урыны итеп кулланганнар. Шуңа күрә дә мәчет бит ул әле бүген дә ил буенча меңләгән мәчетләр кырылды. Аларның буш торганнары да бик күп, ләкин буш тормаганнары да инде халкыбызга хезмәт итсен дисәк, татарлар шушында мәчеткә җыелып йөрсен дисәк, без аннан туган телне берничек тә чыгарырга тиеш түгелбез. Менә шушы мөхитне саклаганда гына халкыбыз киләчәктә мәчет тирәсендә туплана алачак. Менә безнең яшь мөфтиебез, Татарстан мөфтие бу мәсьәләгә үз фикере белән килеп, менә ул шушы эшләрне безнең белән киңәште һәм шуны пленум утырышына чыгарды. Мин бу пленумда катнаштым һәм шундагы бердәмлекне күреп сөендем. Яшь булуына карамастан мөфтине барсы да хөрмәт итеп тыңладылар. Төрле фикерләр яңгырады, ләкин бердәм булып, бер тавыштан шушы карарны кабул иттеләр. Бу инде аның киләчәктә үтәләчәгенә ишарә. Инде чыннан да без Татарстанда шушы мәчетләрдә туган телдә вәгазьләр сөйләүне раслый алабыз икән, ул калган җирләр өчен, калган төбәкләр өчен үрнәк булачак. Бу шулай булмыйча мөмкин түгел, чөнки милләтебез бер, милләтебез бердәм. Шушы мәчетләрдә туган телне саклый алсак, без киләчәктә дөнья масштабларында без халкыбызны татар милләт итеп саклый алачакбыз. Бу турыдан-туры шуңа бәйле, чөнки иман эше белән бәйле ул һәркемнең дә күңел эше. Күңелдән туган әйберләр, ихлас булган әйберләр, алар бу дөньяда уңышка ирешәчәк һәм ул инде безне раслаячак. Мин милләттәшләребезгә, дин кардәшләребезгә шушы Татарстан мөфтиятенең шушы юлга басуына игътибар итүләрен сорыйм һәм әлбәттә чит җирләрдә яшәгән милләттәшләребезгә дә шушы юнәлештә хәрәкәт итүләрен телим. Без моңа ярдәм итәргә әзербез. Милли оешмалар, шушы дини оешмалар белән бергәләшеп, без инде шактый еллардан бирле бергә эшлибез, бергәләшеп күп проектларны алып барабыз. Менә шулардан инде килеп бөтен Россия, бөтен Русия дин әһелләре форумнарының узуы да ул шушының белән бәйле. Шуңа бәйләп без инде изге Болгар җыеннарын уздыруны да гамәлгә керттек. Менә шушындай бердәм чаралар, алар барысы да дин кардәшләребезне берләштерүгә, шушы изге җирләрнең рухын халкыбызның күңеленә салу белән бәйле. Мин уңышлар телим, дөньялар тыныч булсын, күңелләребез тыныч булсын. Менә шушындай рухи байлыгыбызны халкыбызга җиткерү белән шөгыльләнү ул бик мактаулы эшләр. Ул дин әһелләренең дә, безнең барыбызның да изге бурычыбыз.